Hayırlı gün muhterem тамашачылар. Бүгін декабрьнің 11 күнінде сіздің білен тур эфирде мен Назым Сәфәр боламын. Һәр кайсыбыз өчен дә бүгенге җомга игелекле гамәлләр белән истә калсын иде дигән. Теләктә тапшыруны башлыйбыз. Адәм баласын Аллаһ Тәгалә бу дөньяга ни өчен яралткан? Кеше булып җитлегенең нинди алшартлары бар? Мотор яшәү нинди була? Әлеге һәм шуңа охшаш сорауларны бер генә мәртәбә булса да башына кертеп чыгармаган кешене табуы авыр булыр иде. Безнең бүгенге әңгәмәбез дә шул тирәдәрәк булыр. Студиягә исә без бу фәлсәфи сорауларга җавап бирү өчен Улпат шәхесебезне чакырдык. Ринат Мәхсум улы Харисов 1941 елның 6 майында Ульяновск өлкәсенең Кәшә авылында укытучылар гаиләсендә туа. Казан дәүләт педагогия институтын тәмамлагач, Арча педагогия училищесында укытучы булып эшли. ВЛКСМның Татарстан өлкә комитетында инструктор, республика газеталарында әдәби хезмәткәр, Татарстан язучылар берлегендә секретарь вазифаларын башкара. Мәдәният министры урынбасары, Казан утлары журналы редакторы, партия өлкә комитетында бүлек мөдире була. Татарстан хәбәрләре газетасын оештыра. Ринат Харис 1990 елдан башлап Татарстан Дәүләт Советының 3 чакырылыш халык депутаты. 40тан артык шигырь китапларының авторы. Республиканың Габдулла Тукай исемендәге һәм Россиянең дәүләт премиялары лауреаты. Татарстанның халык язучысы. Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены кавалеры. Хәерле көн, Ринат абый. Хәерле көн, мин Назим. Иңелек сезне Казанда менә шушы көндә генә шаулап үткән Алтын Казан мюзиклының уңышы белән тәбрик итмәкче булам. Бик зур рәхмәт. Ике соңгы вакытта ике зур вакыйга булды, шуның берсе менә шу Алтын Казан. Ләкин төп вакыйга буларак бөтен Казан шул турыда сөйләшсә дә, мин бүгенге әңгәмәбездәге сорауларны шул фәлсәфирәк сорауларга юнәлтермен дип уйлаган идем. Ярар. Менә үзегез беләсез, нормаль кеше 17 яшына кадәр булган кеше шигырь язмаса нормаль кеше түгел дип саныйдыр без, әйме? Шулай итеп интелгән иде, саналган иде. Заманалар үзгәрде, бүген балалар бит инде, үзегез беләсез, туганнан башлап iPhone-да, интернетта үсәләр име. Анда әдәбиятка, сәнгатькә бирәк татар поэзиясына урын инде ул дәрәҗәдә күп түгел, әйме? Муса Җәлилләрне биргән заманында, Такташларны биргән Россия төбәкләрендә генә түгел, Казан артындагы авылларда да кызганыча каршы балачага үзара русча сөйләшүгә күчте, аралашуга күчте. Менә шундый перспектива. Телгә барган һөҗүмне үзегез күреп торасыз, әйме? Төрле якка барган юнәлеш, бу да нәтиҗә бирмичә калмый торгандыр инде. Менә шундый шартларда татар әдәбияты, аерым алганда, татар поэзиясының киләчәген ничек итеп күрәсез сез? Сез бит дөньяны күргән кеше һәм күз алды торган кеше. Әдәбиятның киләчәге ике канаттан тора. Берсе талантлы язучылар, икенчесе укучылар. Әгәр дә укучылары кимемәсә, талантлы язучыларны татар халкы гомер-гомергә гасырлар буе бирә килгән, шулай булыр дип ышанам мин. Әгәр дә менә без үзебезнең туган телебезне, әдәбиятыбызга мәхәббәтне халкыбызда, укучыларда саклап кала алсак, димәк татар әдәбиятының киләчәге начар булмаска тиеш, әйбәт булырга тиеш. Менә бу канат димәктән ул бит татар теленә укыту, татар теленә өйрәтү, татар телен үстерү мәсьәләләре соңгы вакытта тик торган гына калкып чыкмады. Менә төбәкләрдән киләдер иде күп очракта түгел инде. Тулландырып, Казанны тулландыручылар, әдәбиятчылар да. Хәтта Татарстанның гына түгел, Мордовиядан, анда Горький өлкәсеннән, читтән төбәкләрдән, Башкортстаннан, Ульян өлкәсеннән кая татар яши, шуннан язучылар килә торган иде. Ә хәзер бу күренеш, кызганыч ки, бик күп еллар инде юк. Фақат Татарстаннан һәм Татарстан тирәсендәге менә татарлар күп яши торган төбәкләрдән берәм сирәк булса да чыга, бигрәк тә Башкортстаннан безгә күп киләләр. Булай гомумән татар язучылары бүген күбрәк Татарстанда туа. Шагыйрьләрне бит инде без шулай ук беләбез, бәлки моның сәбәбе дә бардыр инде. Хыялый, алар үзләренең дөньялары белән яшиләр, дөнья кырыслыгыннан качыр өчен дип әйтәләр инде күбрәк. Хыялыйрак кешегә күрә, ул бит шагыйрь дип әйтәләр име. Менә сез үзегезнең мисалыгызда расладыгыз, шагыйрь булып та танылып кына түгел, әлбәттә танылган шагыйрьләр җитәрлек.
карьера да төзергә була. Шуңа да карамастан тормыш карьерасын дип әйтәм инде. Һәм аны рәттән алып барырга була. Зарланмыйча гына. Кайбер кеше әйтә бит, шигырь бит ул тамак туйдырмы дип. Менә сезнең очракта бит ул тамак туйдыру усулы да буларак кабул ителә. Менә сез бу мисалыгызда ничек ирештегез? Ул шагыйрь булып кынамы, әллә кирәк урында телне тыеп, кирәк урында телне ходка җибәреп, ничек менә аның асылы нәрсәдә? Некрасовның бер кызыклы шигыре бар. Борьба мне мешала быть поэтом, поэзия мешала быть борцом ди. Андый әйберләр дә була. Бәхтемә каршы миңа шигърият бер кайчанда башка юнәлештәге эшләремә комачауламады. Алар бер-берсе белән ничектер тәңгәл, бер-берсе белән параллель рәвештә бардылар, берсе-берсенә ярдәм итеп. Поэзия миңа сәясәттә кешелекле булырга мине индәде, сәясәт мине киң карашлы шагыйрь итеп үстерергә ярдәм итте. Ничек килеп чыккан? Ул тәрбиядән. Мин мәсәлән 2 телдә үстем. Татар һәм рус телләрендә. 1нче класста мин татар мәктәбендә укыдым, 2нче класста рус мәктәбендә, 3нче татар мәктәбендә, 4нче сыйныфта татар мәктәбендә, 5нче, 6нчы, 7нче классларда татар, урыс, чуаш улар бергә укыган мәктәптә укыдым. Инде Буада буймы? Буа районында, мин бит Буада ул Ульян өлкәсендә туган булсам да, минем туган районым Буа районы, мин Буада. Чиктә шәйе. Тәрбияләндем. Миңа менә бу тел белүдә ярдәм итте. Минем ул нәрсә дип әйтим инде, дөньяга карашымны киңәйтеп җибәрде. Һәрбер тел, һәрбер әдәбият үзенең акылын, үзенең зиһенен, үзенең әхлагын, үзенең уйлау механизмын алып килә кешегә. Миңа алар да ярдәм иткәндер дип уйлыйм. Аннан соң безнең ул нәселдән дә килә. Минем нәселемдә бик күп кызыклы кешеләр, алар барысы да бик тырыш кешеләр. Алар арасында социалистик хезмәт геройлары да бар. Алар арасында зур галимнәр дә бар, завод директорлары, әллә кемнәр барысы да бар. Менә ниндидер онсы да булгандыр дип уйлыйм. Сез менә хакимияттә дә булган кеше буларак, хакимияттәгеләр белән дә бергә эшләгән кеше буларак әйтә аласызмы менә ихластан? Сез хакимиятне дә күпмедер дәрәҗәдә икенче төрле фикерләргә өйрәттем дип. Шагыйрь кеше, трибун шагыйрь дип әйтәбез бу очракта. Танылган шагыйрь. Хакимиятне бер кеше генә тәрбияләп бетерә алмый. Әмма ләкин бер кешенең тормыш юлыннан, аның тәҗрибәсеннән хакимият үзе өйрәнә ала. Бер кеше теләге булганда, әйме? Теләге булганда, бит. Шуның өчен хакимияткә һәр вакыт талантлы кешеләрне алырга тырышканнар. Һәм ул шулай да, ул бүгенге көндә дә шулай. Алдан әзерлиләр хакимияткә җитәкче булырлык кешеләрне. Ана Россия күләмендә дә ул шулай. Моннан бер 25-30 еллар элек кадрлар әзерләү, ул инде ниндидер бер рельска, системага салынган иде. Соңгы елларда ул система җимерелде, яңадан шушы системага кайту башланды. Безнең республикабызда да әзерлиләр, һәм Россия күләмендә дә әзерлиләр. Таbii менә һәр татарда аңлап бетерми торган дәртмәнне сез үзегезнең иң яраткан шагыйребез дип әйтәсез, димме? Шагыйрем дип әйтәсез. Шулай. Аңаның өлге дип куясыз күп очракларда, димме? Менә шундый үслүптә язучы, шундый юнәлештә, фәлсәфи юнәлештә язучы Ринат Харисны да элитар шагыйрь дип әйтү белән килешәсезме? Шагыйрь, элитар шагыйрь, әлбәттә элитар шагыйрьләр дигән термин белән килешмичә мөмкин түгел. Андый шагыйрьләр бар. Бар бер укуда теге, җырлар кебек ул. Шагыйрьнең иҗаты ул җыр кебек. Кемнәрдер менә бер
тыңлауда аның күңеленә ята, отып кала торган җырларны ярата. Бер катлырак, гадирәк, кайберәүләр катлаулы романслар, я булмаса опералардан ариялар тыңларга яраталар. Элитар шагыйрь, элитар булмаган шагыйрь, теге бик Аның шиге юк димәкче буласыз, әйме? Аның шиге юк. Алар барсы да бер кешедә бөтен төрле стиль, бөтен төрле жанрлар кушылып бетүе мөмкин. Ул тормышта шулай да. Әмма ләкин барысы да кешенең талантыннан тора. Менә бу сорауны бирмичә каламын мин сезгә. Сезгә әлбәттә теге менә бүген әйттек бит, Алтын Казан опера балет өлкәсендәге казанышларыгызны турында сөйләгәндә кайберәүләр, аңлашыла инде, каләм ияләре алар һәр вакытта нәрсә булса казып чыгарга яраталар, әйме? Менә Ринат Харис бит инде, ул бит баш кешечә түгел, менә бик иносказательный, ике катлы итеп әйтергә тырыша. Менә кем ничек аңлар икән аны. Шуннан соң татарда кабул ителмәгән эротик сценаларда кертә дип. Менә мондый нәрсәләр күңелегезгә тиямы сезнең? Юк, күңелемә тими. Әллә комплимент итеп кабул итәсезме? Мин аны андый сүзләр ишетсәм, аны шатланып кабул итәм, рәхәтләнеп кабул итәм. Комплимент түгел ул, әмма ләкин димәк мине Башкалар белән бутамыйлар. Ансы да бар. Димәк мине аңлыйлар, минем әйтергә теләгән фикеремә колак салалар. Аны юл арасыннан ул фикерләрне эзлиләр һәм табалар. Шигырь ул шигырь юлларыннан бигрәк шигырь арасындагы юлларда чын шигырь ята. Ул бурын-бурыннан, антик заманнардан бирле, безнең Кулгалиләр заманынан бирле килгән. Шигырьнең мазасы, шигырьнең матурлыгы һәм шигырьнең җигәре әнә шул чак аңлашыла торган әйберләрдә. Чөнки аларны укучы үзе ишетеп ала да, аңлый, аңлаганына шатланып шигырьне кабул итә. Шуның өчен бөтен нәрсә ачык булмаска мөмкин, әмма ләкин ул барып җитәргә тиеш укучыга. Гади сүзләр белән катлаулы фикерләрне җиткергән шигырь ул чын мәгънәсендә классик шигырьгә әверелә. Ринат әфәнде, менә сез бик күп шәхесләр белән эшләгән кеше. Әдәбият өлкәсендә булмасын, сәясәт өлкәсендә булмасын. Менә бу шигырьдән күчеп хәзер истәлекләр язарга вакыт җитте дип уйламыйсызмы үзегез? Әле истәлекләр язарга мин бик телим, чөнки чынлап та бик күп вакыйгаларда катнаштым мин, бик күп кешеләр белән очраштым. Ләкин истәлекләр язарга теләсәм дә, минем әле истәлекләрдән гайры менә бүген туа торган, бүгенге көн белән бәйле иҗат хыялларым бик күп, шуларны исән чагында эшләп бетерә алса иде. Сез менә әйттегез 40-тан артык дип. Беренчедән 55-тән артык, 55 китап авторы мин, 55 поэма авторы. Ул безнең татар әдәбиятында гына түгел, бу мактану дип кабул итмәгез. Рус әдәбиятында һәм мин белгән башка әдәбиятларда да юк. Һәм шуның өстәвенә бер шигырь роман авторы. Аларда әйтеп бетерелмәгән әйберләрне әле бүген әйтеп бетерергә минем теләгем бар һәм үземдә шундый көчтә сизәм кебек. Амин шулай булсын, амин шулай булсын. Амин шулай булсын. Менә хәзер безнең әкренләп тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Шуңа күрә без Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Кыска сорауларга кыскача җавап сезнең үзегезнең тормышка мөнәсәбәтегезне күзаллар өчен. Сезнең иң төп сыйфатыгыз үзегезнең? Төгәл генә әйтә алмыйм. Авыр сорау име? Авыр сорау, төгәл генә әйтә алмыйм. Минем төп сыйфатым башлаган эшне азагына җиткерү һәм әйбәт итеп эшләү. Иратлардагы сез югары бәйли торган сыйфатлар? Тугрылык, сүзендә тору. Хатын-кызлардагы? Шулай ук. Сезнең өчен иң зур бәхет нинди? Бәхет төшенчәсе иң катлаулы төшенчәләрнең берсе, синең күңелеңне аңлаганны сизү, ул зур бәхет. Кайсы илдә яшәргә теләрегез? Россиядә һәм Татарстанда, алай гына да түгел, ике җирдә, я Буада, я Казанда. Яраткан язучыларыгыз?
яраткан язучыларым татар язучылары арасында сез әйттегез инде, мин бик тә нык Дәрдемәндне яратам. Яратам Габделҗаббар Кандалыйны. Һәм минем яраткан шагыйрьләрем арасында әлбәттә Фатих Кәрим һәм Мустай Кәрим. Ихлас җаваплары өчен бик зур рәхмәт. Мин азакта сезнең бер бик матур шигырегез бар. Тамашачыларга ул таныштыр. Менә искә төшереп китәсем килә. Кеше кайчан матур була дигән сорауга сез җавап эзләгәнсез, әйме? Һәм менә рефрен булып бара ул әлбәттә, һәм соңыннан булай дип әйтәсез. Йомгаклап. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул вакыт. Иле өчен, халкы өчен яшәгәндә җан атып. Замананың авырлыгын җилкәсенә алганда, улы данга ирешеп тә кеше булып калганда. Рәхмәт, шундый булуыгызга, алга таба да сезгә уңышлар насыйп булсын. Шулай булай күрсен. Рәхмәт. Амин. Тамашачыларга эндәшеп булай дип әйтергә. Инде генә эшергә туры килсәк тә, матур булып, матур гамәлләр кылып эшергә язсын. Исәнлектә күрешик. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qadarlı dostlar, kardeşler. Соңгы арада бик күп сораулар бирәләр. Хәзрәт, фәлән туганыбызны югалтtık. Хәзрәт, менә монда югалту булды. Менә монда сынау килде, менә монда авырлык булды. Ул очракта нишләргә? Кая шабырга, нишләргә? Берәр дуга кылык микән? Нишлек микән дип сорау бирәләр. Аллаһ Тәгалә Коръәндә җавап кайтара шушы сорауга. Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين." الله تعالى ayta: "Ya eyyuhellezine amenu." Ey iman getirişçiler. Allah Teala var, Allah Teala bir deyip bilüşçiler, ышанучылар. Сынау килгәндә, киртә булганда, авырлык тормышыгызда очратканда, истагыйну, таяныгыз. Истагыйну дигән фигыль нәрсә дип аңлата? Менә кеше авып китә башлагач, өзенең аякларында басып кала алмагач, нишли ул? Берәр терәлеп кала торган, тотылып калырга урын эзли. Берәр таякмы, берәр агачмы, ботакмы, берәр стенамы, шунарга тотынып калып егылмас өчен, өзенә берәр терәк табыр өчен. Менә шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: таянып калыгыз. Үзегезне нык аякта саклап калыгыз. Нәрсә белән? Кая таяныгыз? Бис-сабри, беренчедән сабырлык. Сабыр итегез, сабырлык күрсәтегез. Һәм икенчесе вассала, өзегезнең дугалар, изгелекләр, намазлар белән Аллаһ Тәгаләдә таяныш табыгыз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә таянып калып, шушы афәтне, сынауны сез кичерерсез. Нинди генә авырлык булса да, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң. Аллаһ Тәгалә сынауын да җибәрә, шушы сынаудан чыгу юлында ачып җибәрә. Нинди генә киртәләр булса да, шушы киртәләрдән, авыртулардан, сынаулардан чыгу юлларын ачсын. Бәхет, сәгадәт, ике дөнья шатлыгына, сөенеченә ия булырга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.